Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исемсіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Яңғырады сыңғы қыңғыраулар. Шығарылыш сынып оқушыларының көңілләрінде мәңгі сақланыр бейремнер ұзды. Аларның экзаменада жеңілірек билетлар лекцияны дейінді әтиеңлерге оқытушыларға шулай ук исәнлек саулык. Инде безнең балалар бу имтиханнарны уңышлы бирсеннәр иде. Ұстазларны искә төшерәбез. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейда ветеран укытучылар белән очрашу узды. Шундай актив кеше иде, матур кеше иде. Мин аңарга һәр вакытта да сокланып карап тора идем. Европа беренчелеге призеры Екатерина Кошкина ирекле көрәш буенча мөһим җиңү яулады. Екатерина Кошкина Әлмәт һәм республикабыз тарихында ирекле көрәш буенча Европа беренчелегендә призер булган беренче спортчы. Колабызның Дай-5 бирбишне белем үзәгендә соңгы кыңгырау бәйрәме үтте. Ул соңгы шыңлау, кабатланмас хәтирәләр, дулкынландыргыч мизгелләр булып, һәркемнең күңел түренә үтеп кирде. 11-нчеләр һәм 9-нчылар катнашында бәйрәм линейкасында нинди үзенчәлекләр белән башка мәктәпләрдән аермалырак узуын Линә Хәсән сөйләр. Быелгы 832 11-нче сыйныфны тәмамлаучы Әлмәтле арасында 18 кадет та бар. Аларның соңгы кыңгырау бәйрәме ничек үтәсен, әйдәгез бергәләп карыйк. 161 9-нчы сыйныф укучысы өчен дә соңгы кыңгырау бәйрәме аерым бер истәлекле көн булып калачак. Последний звонок — это всегда трогательно, это всегда трепетно. Соңгы кыңгырау һәр вакыт дулкынландыргыч. Бер яктан балаларның мәктәптән китүе бик кызганыч, икенче яктан шатлыклы вакыйга. Чөнки алар яңа мөстәкыйль тормышка чыгалар. Без аларның тормышларында, дөрес юл сайлауларында мөһим роль уйнавыбызны да аңлыйм. Роль в их выборе, в их жизни вообще сыграли. Нәрсә белән мәктәп тормышы истә калачак дигән сорауга 21-нче мәктәпне тәмамлаучылар төрлечә җавап бирә. Алайда һәркем әти-әнисенә, укытучыларына шиксез рәхмәтле булуын белдерә. Олы тормышка аяк басуларына сөенә. Очень рада выпуститься из школы, потому что было сложно. Это очень долгий путь. В то же время грустно. Вспоминаю свой первый класс и не понимаю, как быстро пролетели 11 лет. Мы сблизились здесь со всеми за эти 2 года. Очень страшно перед экзаменами, но мы надеемся, что все сдадим, поступим в Москву, как и хотели, вместе. 9-нчы сыйныф егет кызлары арасында гадәттәгечә урта мәктәпне тәмамларга теләүчеләр дә, һөнәр алырга омтылучылар да бар. Такое прощание со школы, прощание со своим домом, как уходишь из отчего дома. Я не вижу хорошего колледжа для себя, и мне кажется, лучше пойти в 11, сдать хорошо ЕГЭ и сразу пойти на вышку, и еще сэкономить год при этом. Планы – сдать экзамены, пойти в АПТ, отучиться, зарабатывать и также творчески работать. Там, где поет душа, там, где легко дышать и дарит свет места родные сердце. Кадет мәктәбендә узучы соңгы кыңгырау бәйрәме кадет вальсын бию һәм тантаналы рәвештә байрак белән саубуллашудан гыйбарәт. Беренче мәктәптә узган соңгы кыңгырау бәйрәмендә уку елы дәвамында һәр яклап үзләрен күрсәткән укучылар, укытучыларны тәбрикләүдән тыш 18 ел элек әлеге мәктәпне тәмамлаган десантчылар берлеге әгъзасы, ветераннар советы вәкилләренең котлауларыннан да торды. Бәйрәмнең тагын бер үзенчәлекле өлеше кечкенәдән беренче төркем инвалид булган 20 яшьлек Исламга реабилитацияга дип бөтен мәктәп белән җыелган материаль ярдәм тапшыру иде. Сегодня мы собрали деньги для... Бүген без Ислам Зиннуров өчен акча җыйдык. Ул үзенең беренче адымнарын инвалид булуына карамастан ясый. Ул безнең нефтяник җыелма командасының слэш хоккейчысы һәм күптән түгел генә ул Сочида булып кайтты. Совсем недавно он был в Сочи.
Инвалид балаларга ярдәмне район хатын-кызлар берлеге дә һәр даим күрсәтеп тора. Исламга аягына басырга матди ярдәм күрсәтергә теләүчеләр әнисе Гүзәл Зиннурова белән хәбәрләшә ала. Лина Хасаншина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Odımlar Әлмәт Күптілі гимназиясендә дә соңгы кыңгырау яңгырады. Оқу йортының беренче рәсми чыгарылышын хәбәр иткән тантанада Рәдифә Нығманова булып кайтты. Odımlar Әлмәт полилингваль гимназиясе 2 ел эшләү дәвамында быел беренче тапкыр үзенең рәсми чыгарылышын билгеләп үтә. Бүген соңгы кыңгырау 9-нчы сыйныфны тәмамлаучы 47 бала өчен яңгырый. Акатлар залында Россия һәм Татарстан гимннары яңгырый. 9-нчы сыйныф укучылары каршыларында торган җитди мәсьәлә бурычларын тоеп бераз дулкынланса да, үзләренең бәйрәм геройлары икәнен аңлыйлар. Самира Гарифуллина 9-нчы А сыйныфын тәмамлый. Бәйрәмгә әнисе белән килгән. Бу 2 елны үз өчен яңа ачышлар елы дип саный. Мин әзрәк шат и как-то күңелсез. Уже мәктәпне почти бетерәм. Укучыларга бик зур рәхмәт. Бу Мәктәп сынауларында безгә бик әйбәт укытучылар насыйп итте. Бик зур рәхмәт аларга. Алдагы экзаменнарны әйбәт кенә уңышлы биреп чыгарга язсын. Алдыңгыларны бүләкләү тантанасы, әти-әниләргә рәхмәт сүзләре, нәни гимназистларның теләкләре. Чыгарылыш сыйныф тасмасын таккан көн геройлары олы юлга вальс көенә аяк баса. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Безнең инде 9-нчы сыйныф укучыларына шын күңелдән теләп каласы килә түземлек, аларның экзаменнарда җиңелрәк билетлар эләксен иде инде. Әти-әниләргә, укытучыларга шулай ук исәнлек, саулык. Инде безнең балалар бу имтиханнарны уңышлы бирсеннәр иде. Әлбәттә, теләкләрнең иң улысын һәм рәхмәтләрнең изгесен укучылар остазларына юллады. Бераз моңсу да, шатлыклы да булган соңгы кыңгыраучыңа төп дәүләт имтиханнарына юллама бирде. Рәдифә Нығманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районы мәктәпләрендә дә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Быел районда 11-нче сыйныфны 187 һәм 9-нчы сыйныфны 700 укучы тәмамлый. Мәктәпләрдә район җитәкчеләре катнашында узган тантаналы чараларны безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Ознакай гимназиясе районда иң үрнәк мәктәпләрдән санала һәм ул быел 31-нче чыгарылыш сыйныфны узата. Быел гимназияда 9-нчы сыйныфны 43 укучы, 11-нче сыйныфны 11 укучы тәмамлый. Азат Шайхетдинов музыка мәктәбен кызыл аттестат белән тәмамлаган. Исәбе имтиханнарны уңышлы тапшырып медицина юнәлешеннән китү. Минем өчен бу көн бик җаваплы, чөнки минем соңгы кыңгырау, минем өчен алда минем экзаменнар, имтиханнар, аларны ала бирсә, яхшы билгегә тапшырып, югары балларга тапшырып, югары уку йортына кирип, укуымны таләп кылам үземә. Һәм укытучыларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә, алар безгә бик күп белем бирделәр. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин гимназияның һәр чак алдынгылар сафында баруы һәм зур уңышларга ирешүен билгеләп узды. Быел инде безнең Аллага шөкер бик яхшы нәтиҗәләр, медалистларыбыз да елдан ел артып килә. Быел менә 40-тан артык үзебезнең медалистыбыз бар. Олимпиадада җиңүчеләребез, призерларыбыз 131, узган елны 77 иде.
Bu endi zo'r xizmat bolalarımızın, o'qituvchilarimizning, әтиәниләребезнең. Укучылар әти-әниләргә, укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткереп, күңелле чыгышларын бүләк иттеләр. Соңгы кыңгырау бәйрәме изге теләкләр, рәхмәт сүзләренә бай булды. Сабирҗанов Райханның әнисе булам, 9-нчы сыйныф укучысы. Быел инде менә мәктәпне тәмамлыйбыз. Аларга инде тәүге имтиханнарны исән-сау аерып чыгарга язсын. Бер инде үз кешеләренә ышансыннар. Борчылмыйча куйган максатларына ишергә язсын һәрбер балага да. Мен инде балаларга киләчәктә зур уңышлар телим, имтиханнарны яхшы билгеләрне генә бирсеннәр һәм теләгән уку йортларына укырга керсеннәр. Зур уңышлар аларга. Быел минем укучыларым, чыгарылыр сыйныф укучылары, аларны чын күңелдән шушы бәйрәмнәре белән котлыйм. Аларга алдагы көннәрендә уңышлар, экзаменнарында уңышлар телим, бәхетле булсыннар, ак юллар балалар. Әйе, ак юллар сезгә, чыгарылыш сыйныф укучылары. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Соңгы кыңгырау бәйрәме күпләргә алга планнар коруына түгел, якты хәтирәләрне барлау, остазларыңны искә төшерүдә. Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицейда кайчандыр уку йортының директоры булган, озак еллар мәктәптә балаларга белем биргән легендар шәхсен искә алдылар. Каюмов Фатих Каюм улының тууына 100 ел уңаеннан биредә ветеран укытучылар белән очрашу узды. 100 еллык тарихы булган бүген Мирза Тахиров исемен йөрткән 1-нче номерлы лицей тарихында Каюмов Фатих Каюм улының исемнәре дә алтын хәрефләр белән язылган. Әлеге легендар шәхес биредә 15 ел директор булып эшләгән. Моннан тыш, лаеклы ялга киткәнче бик озак еллар тарих фәннәре укыткан. Очрашу лицей музеенда башланды. Биредә Әлмәтнең 1-нче совет мәктәбе, аңа кадәр күренекле мәдрәсәсе булган уку йортының тарихын кадерләп саклыйлар. Әлбәттә инде түрдә аның күренекле җитәкчеләре. Наши директора – это наша гордость, наше богатство, наше счастье. Безнең директорларыбыз безнең горурлыгыбыз, бойлыгыбыз, бәхетебездә. 16 майда күренекле директорыбызның тууына 100 ел тулудан файдаланып, ветеран укытучыларыбызны җыярга булдык. Яңа буын укытучылар, укучылар да аларны белеп, нинди мирасыбыз барлыгын күреп үссеннәр өчен. Напомнить подрастающему поколению и детей, и учителей, молодых педагогов о том, что чем мы обладаем, какое наследство нам досталось. РСФСРның халык мәгарифе отличнигы Фатих ага Каюмов Буа районы Яңа Шаймырза авылында туып үскән. Әлмәткә ул өлгергән ир, бөек ватан сугышын үткән ветеран, тәҗрибәле җитәкче булып килгән. 1962-65 елларда район башкарма советы рәисе. Аннан соң калабызның 3-нче мәктәбендә директор булган укытучыга 1-нче номерлы мәктәпне тапшыралар. Биредә ул күркәм традицияләргә нигез салучыларның берсе. Бүген дә исемнәре телдән төшмәгән легендар укытучыларның кайсын үзе чакырып, кайсыларын үзе тәрбияләп үстереп, 1-нче мәктәпкә беркетеп калдырган кеше буларак та билгеле. Луиза ханым Мәрдәнова бирегә эшкә Фатих Каюм улы чакыру буенча килә. Укыту эшләре буенча урынбасары булып эшли ул. Рус теле һәм әдәбиятыннан укыта. Әлбәттә, өлкән хезмәттәше хакында нибары якты хатирәләренә саклана, ди ул. Үзенең акыллы киңәшләре белән эшне җанландырып җибәрә иде. Ул шундый актив кеше иде, матур кеше иде. Мин аңарга һәр вакытта да сокланып карап тора идем. Аннары соң аның бер бик яхшы гадәте бар иде. Аның өстәлендә һәр вакытта да чип-чиста лакированный өстәл. Очрашу түгәрәк өстәл артында дәвам итте. Фатих Каюмовның кызы Флора ханым да әтисе турында кабатланмас истәлекләре белән уртаклашты. Мәктәп музеена бүләк иткән китапта аның сугыш юлы язылган булса, түгәрәк өстәл артында Фатих аганың чын укытучы итеп таныткан хезмәтләре турында сүз барды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт спортчысы Европа беренчелеге призеры Екатерина Кошкина Азербайҗан Республикасы башкаласында бер атна дәвамында илебезнең җыелма командасы исеменнән чыгыш ясады һәм чемпион исеме өчен көрәште. Финалга кадәр барлык очрашуларында көндәшләрен җиңеп, Әлмәт спортчысы ирекле көрәш буенча мөһим җиңү яулый. 23 яшькә кадәрге юниорлар арасында Европа беренчелеге көмеш призеры белән Лина Хәсәншин аралашты. Менә шулай тату итеп, Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр үзләренең чемпионын каршы алырга әзерләнә. Екатерина Кошкина Әлмәт һәм республикабыз тарихында ирекле көрәш буенча Европа беренчелегендә призер булган беренче спортчы.
Екатерина Кошкина Олимпия резервы спорт мәктәбе горурлыгы. Май башында ул ирекле көрәш буенча Россия чемпионы исемен яулый. 20-26 майда Катя Европа беренчелегендә илебезнең җыелма командасы исеменнән чыгыш ясый. Тренерым миңа ышана. Каягына әзерләнсәм дә, һәр вакыт миңа гел ышанып торды. Шундый ышаныч булганга мин дә үз-үземә ышандым. Так получилось, что я в себя поверила. Озак һәм сыйфатлы әзерлек нәтиҗәсендә Екатерина Кошкина шәһәр һәм республика гына түгел, ә илебезнең дә горурлыгы. Катяның ирекле көрәш буенча Европа беренчелеге финалына чыгуы чын көрәш һәм тәвәккәллек рухының гәүдәләнеше. Всем нашим большим коллективом мы собирались, смотрели. Без көрәшне коллективыбыз белән бергә җыелып карадык. Бик дулкынландыргыч иде. Катяга ышандык һәм ул финалга чыкты. Алда яңа үрләр телибез. Ул булдыра алачак. Без ышанабыз. Дальше больше она сможет, мы верим. Финалда Катя үз медален яулый. Әлмәтнең ирекле көрәш тарихындагы беренче зур җиңүе үсеп килүче буын өчендә үрнәк булып тора. Я больше всего радовалась, когда я в финал выходила, когда я первую схватку выиграла, когда я проигрывала. Мин күбрәк финалга чыккач шатландым. Беренче көрәштә җиңелеп барганда соңгы секундларда көндәшемне оттым. Минем көрәш финалга чыгу өчен яхшырак иде. Эдуард Замирович, Эльмира Равиловна минем өчен бик каты җан аттылар. Шуңа минем җиңелергә хакым юк иде. Һәм бөтен көчемне биргәнгә финалда көчем калмады. Равиловна очень громко орали, я не могла проигрывать. И все силы отдала, что у меня в финале даже не осталось сил. Катя у нас первая. Катя безнең 23 яшькә кадәр Европа финалына чыккан кызыбыз. Без аның белән бер залда, бер келәмдә шөгыльләнүебез, дуслар булуыбыз белән бик горурланабыз. В зале на одном ковре, дружим. Лина Хәсәншина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән саубулашабыз. Исән-имин булыгыз.